Хәрби операцияда халак булган Дмитрий Милочкинны ул укыган поручик мәктәбендә әле дә юк саналар. Класс җитәкчесе Рәмзия Рәҗәпова Диманы дәрес вакытында һәрвакыт алгы рәтләргә утырып, күбрәк белергә омтыла торган ачык йөзле итеп искә ала. Конечно, для нас это очень большая утрата, но мы гордимся, что Дима своим подвигом показал будущим ученикам, настоящим ученикам, что нужно быть патриотом своей родины. Мәктәптә Дмитрий Милочкин истәлегенә стенд та булдырылган. Фотографияләрдә бәхетле балачак, гаиләсе белән булган матур мизгелләр сурәтләнгән. Мәктәп музеенда таныкчы булып хезмәт иткән укучылары истәлегенә хәтер почмагы ясалган. Милочкин Дима безнең мәктәпкә 1-нче сыйныфка килде. Мин аны 5-тән 9-нчы сыйныфларда татар теле укыттым. Ул бик тыйнак, тәртипле, дусларына һәрвакыт булыша иде. Бездә укыганда ул спорт белән шөгыльләнде, спортны бик яратты. Дмитрий Милочкин поручик мәктәбенең 9-нчы сыйныфын, аннары Чаллы шәһәренең Кама төзелеш колледжын тәмамлый. 2019 елда хәрби хезмәткә алына. 1 еллык хәрби бурычын үтәгәч, контракт килешүе буенча хезмәтен Сахалин өлкәсендә дәвам итәргә була. Февраль айында Украинада хәрби операцияләр башлангач, шунда җибәрелә. 18-го он позвонил 3 раз. 19-го его уже не было. Я только узнала о его гибели 4 мая. Хәрби бурычын үтәгәндә күрсәткән батырлыгы өчен рядовой Дмитрий Милочкин халак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнә. Тиздән аны әти-әнисенә тапшырачаклар. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.